Рақип Нәҗип улы Фәйзуллин 1952 елның 2 июнендә Минзәлә районы Курия авылында туа. Чаллы, Минзәлә, Ижау шәһәрләре, Башкортстанның Бәләбәй, Туймазы, Самараның Шентала районнары сабан туйлары баш батыры. Татарстан Республикасының һәм Россиянең атказанган тренеры, бөтен Россия дәрәҗәсендәге хөкемдар, Россиянең спорт остасы, педагогия фәннәре кандидаты, профессор. Бер мизгел кешенең бөтен тормышын үзгәртергә мөмкин. Бүгенге героебыз белән нәкъ шулай авылга кино алып киләләр. Мазандаранский тигр дигән Иран фильмы була ул. Кинода гап-гади авыл егетенең искиткеч көчле, ирекле көрәштә тиңдәшсез пәһлеван булуы хакында күрсәтелә. Ул чакта 10 яшьлек Рақип Фәйзуллин бу фильмны кат-кат 5-6 тапкыр карый. Һәм мин дә шул фильмдагы көрәшче кебек булам дип максат куя. Күрше авылларга сабан туйларга йөреп көрәшеп карый. Ярышларда булгандыр, ләкин шөгыльләндерүче, җитәкләп йөрүче юк иде ди Рақип Фәйзуллин. Чаллыга күченгәч, шунда грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егет аны үзе белән ияртә. Күп кенә серләрне ача. Инде хәрби хезмәттән ялга кайткач, Биектау районында көрәшеп 1972 елда беренче тәкәсен ала. Армия хезмәтеннән соң Чаллыда төпләнә. Шофер булып урнаша. Эштән соң йортлар төзү комбинаты спорт залында шөгыльләнә. Һәм уңыш озак көттерми. Яшь чагында рәсми көрәш бәйгеләрендә әллә ни зур җиңүләргә ирешмәсә дә, Сабантуй келәмендә тиңнәр булмый аңа. Минзәлә, Ижау, Леногорск, Әлмәт, Перем, Казанга җирдек. И бу яклар Мамадыш дигәндә монда авыллар сайын җиреп, бар Дюртили, барды Бакалыга, Башкирина, Самарская областы, Хабилның авылларын Әптекәйендә бөтенесе. Аннары ветераннарда көрәштем. Ветеран Россияны оттым, Татарстанны оттым, Муса Җәлилдәне бөтен отып. Зюре Сабантуйда ничәмә еллар көрәшкә ветераннарда. 55-тә или 60-та буе туктадым. 80 килограмм авырлык үлчәвендә бил алыша ул. Иң истә калган бәйге булып Чаллы сабан туйлары тора ди. Үз авырлыгында 10 мәртәбә ата, 2 тапкыр Абсолют Батыр исемен яулый. Тәкәләренең санын инде төгәл генә белми дә, елына 11 шәрне алып кайткан булды ди. Көрәшеп аткан иң кыйммәтле бүләге Урал мотоциклы. Ул бер елна Минзәләгә Сабантуйга килдек, ул 90-нчы еллар, самый теге мутный вакыт урыша дигәндә. Безнең бер көрәшче бар. Фамилиясын әйтеп тормыйм. Килгән да ул, Минзәлә малайлар келделәр минем кырыйга. Әйтәләр. Ракип, там какой-то мужик приехал, это бензин ищет. Там какой бензин? Урал мотоциклы беренче урында тора. Вот сейчас, говорит, я всех отшлепаю, это бензин надо залить и домой уехать. Крыша барами 80 оттым. Безнең Латыйпов Мөҗәгит бар. Безнең Минзәлә малай. Это Мөҗәй, давай моны от, будет все нормально. Мөҗәй моны отты. Аннары мин Мөҗәйне аттым, абсолютно мин калып, Урал мотоцикл миндә. Менә ул әйбер таралды бөтен җиргә. Үзе артыннан башкаларны да ияртә. 1978 елдан башлап тренер. 1992 елдан Рақип Фәйзуллин Волгоград физкультура институтының Чаллы филиалында укыта. Кама физкультура академиясының көрәш кафедрасында профессор вазифасында эшли. 20 ел дәвамында бик күп егетләргә көрәш дөньясына юл ача. Шәкертләре арасында 30-дан артык спорт остасы, ат казанган спорт осталары, тренерлар бар. Без барадыр ярышка беренче урынга. Икенче, өченче урын безгә уже счетка кермәде. Без бит соң хата, чтобы Чаллыда көрәш әйбәт булсын өчен, без күп әйберләр ясадык. Күп әйберләр. Руководительләр безнең монда мощные. Бөтен республикадан киләдер. Бер елда даже булды. Абсолютка куйдык, десятка машина. И без сайын ака куйдык. Ул бер кайда да булмыйдыр ул әйбер. Вот, ул акчада түгел, но тем не менее көрәшкәч, аның дәрәҗәсе дә буларак тиеш. Рақип Фәйзуллин 2013 елда Казанда үткән универсиадада билбаулы көрәш буенча Россия җыелма командасының баш тренеры да итеп билгеләнгән иде. Бүген инде көрәштән киттем, ләкин көрәш миннән китмәде ди. Хәзер дә Чаллы командасы белән бер дулкында. Кыскасы, татар көрәшенең аксакалы. Хөкемдар вазифасында да еш күрәбез. Тренировкалар, ярышларда төпле киңәшче. Яшьләр белән булуның тагын бер ягы бар. Картаймыйм. 2022 елда 70 яшьлегем. Кем миңа 70 бирәсең ди? Шуннан да.
көрәш зур тормыш ул. Рәкыйп Фәйзуллин шулай дей.